Балалардың ейгі каникулында юл харакеті қағидаларын хәтірге түшіру артық болмас дейбіз. Һәм студиябыз қонағы Автобилгез Халим Айыпов мен ошы вақытта файдалы әңгіме тәқдим етеміз. Хөрмәтле тыңдаушылар, хәйрле иртә. Исәнмегез. Балалардың ейгі каникул бұна енді икенче ай бара, һәм дә енді ысынапта бик хәүфле осыр, һәм шуға ошо сұрақта атай сейдәргә юл қағидаларын искә төшерәйек дип әйтәйек тә. Беренче һорауды яңгыратайык. Караңгы вакытта юлда йөрүче балалар өчен фликерлар, ягъни яктыртусы, шундый йомрыгына әйберләр мотлак һәм шуның әһәмияте турында. Моны әйтеп китәргә кирәк. Моны бер 3 ел элек закон сыкты. Авыл ситендә, кала ситендә караңгы урында йөргәндә кем генә булмаһын, хатта автомобиль водителе автомобиленнән сыкка, тәгәрмәсен алыштырырга мөнисикне булмаһын, ул вакытта алар теге светоотражающий жилет киергә тиешләр. Балалар, тем более кем генә булмаһын, шуның өчен штраф та алынган. Моны был инде әгәр әйтһә кара киемдәге кеше бер 50 метрда күренә. Шуңа ак киемдәге кеше караңгы вакытта бер 50-70 метрда. Әгәр инде светоотражающий жилет булһамы, я шул фликерлар булһамы, ул 200 метрга хәтле күренә. Моны аның әһәмияте бик зур. Водительләр аңлайдыр, чөнки ысынапта алыстан яктыгына булып китеп баралар. Ошо соракта бер ни дә әйбер булмаган соракта ниндидер насар хәлгә тарыны икән кеше, ул вакытта кем яуаплы? Китеп барган кешеме, әллә водительме бар? Монда китеп барган кешеләр яуаплы. Моны карасаклар, кем яуаплы икән әле капылган әйтеп булмай. Әгәр инде караңгыла кеше юлда ул бит барырга тиеш каршыга автомобильдин иеүле. Әгәр каршыһында барырга тиеш, һәм уң яктан гына кырыйдан, юлдың кырыйынан гына барырга тиеш. Әгәр обочина булмаһа, обочина булса, обочинанан гына барырга тиеш. Шуның өчен монда карарга кирәк. Кем нисек барган, водитель нисек килгән, нинди юлда, монда барһында тикшерәләр, әле аныкын әйтеп булмай кем яуаплы икән. Әмма ләкин моны караңгы урында, яктыртылмаган урында, кала ситендә булганда светоотражающий жилет хоть водительгә, хоть яулыгә барһында булырга тиеш һәм киергә тиешләр. Автомобильдән сакта киергә тиешләр. Һәм шул вакытта тизлекте хакларга кирәк караңгы урыннарда. Һәм ошо караңгы осрактарда бигрәк тә яйгы осырда йөрибез, авылга итабыз, район яктарына ашкынып кайтабыз һәм ошо вакытта күп кенә осракта мышы, ат, шундай юл ДТПларына тарыккан кешеләр бар. Интернетта күреп торабыз. Ошо соракта атты төкән соракта кем яуаплы? Мышы менән булган хәлдә ДТП полиция хезмәткәрләренә шылтыратырга кирәкме? Моны иң тәүдә әйтергә кирәк. Әгәр юлда кайда мышы, кайда йорт хайваннар булганда торырга тиеш юл билдәһе. Монда теге сит хайваннар яки монда йорт хайваннары сыгылуы мөмкин дигән юл билдәһе булырга тиеш. Әгәр инде шул юл билдәһе булмаган осракта мышы яки хыйыр я ат килеп торган вакытта монда водительдин яуаплылыгы әйтергә кирәк, әмма ләкин водительдин яуаплылыгы һәр вакыт бар. Шул вакытта әгәр юл йөрү кагыйдаһын бутып моны тизлекте арттырып яки инде шул булган юл билдәһен ихтибар итмәенчә йөрүп, бул вакытта инде күбрәк водительдин гаеплелеге дип әйтергә кирәк. Монда төрле саяктан карарга кирәк. Шуның өчен әгәр инде юл билдәһе булмаһа, водительлеген арттырмаһа, аңа штраф булмаясак, һәм инде моны тикшерәсәкләр генә. Төкөгән осракта нимә эшләргә кирәк? Шылтыратырга кирәкме? Осракта шылтыратырга кирәк. Я бик тәүдә шалтыратырга кирәк 7-12-гә. 7-12 алар белә кемгә шалтыратырга, кайда шалтыратырга икән, алар үзләре кемгә кирәк, шуны ибәрәсәкләр. Аңлашылды. Балалар темаһына күсәк, чөнки балалар иң безнең без алар өчен нык яуаплыбыз һәм 12 яшькә тиклемге балаларды махсус креслола йөртергә тиешбез һәм авария осрагында бундай креслолар нисегрәк хаклай? Бұл креслолар балаларды бұны әйтеп кетерге керек. Әгәр инде ей көне автомобильдә ерак юлга сакканда әйбәтә, яки балалар ултырып бирһәң, я инде үдең генә булсала, иң тәүдә шуны әйтергә кирәк, арткы тәдрәк кырына бутылка менән һыу, яки берәй авыр әйбер, халырга бер касан да кирәкмәй. Ул инде
әгәр қапыл гына тормоз иткән вакытта, туктап калган вакытта бит авырай бер ул ракета көк алга сатак. Һәр ул теге кешенең елкәһенә берәсәк дип әйтергә кирәк. Я водительдин, я пассажирдин. Мана тагыла әгәр инде кресло булмаган осракта 3000 га якын штраф булырга тиеш. Әгәр инде һин ултырган пассажирларны электримәһәң яки үдән кайышлакмәһәң 1000 сумга хәтле штраф. Кресло ул балаларды мана балаларды кулда тутып килгәндә, әгәр резко тормоз итсә, я авария булып бәрелгәндә автомобильләр туктап калганда бәрелеп, ул вакытта бала кулдан ысқынып китәсәк. Бұл кресло электергенде, кресло тәуді ол ултырғысқа электерілі, һәм инде бала қайыш мен электерлі. Шының үшін қауіп деп әйтірге керек. Әйінді мұна әйткәндей треугольниктар қоялар әйбіті. Ана шул десе керек хақлай? Олар бик хақлай деп әйтмәс инем. Мен де шулай деп ойлаймын. Астына қоялар. Бустерлар деп әйтірге керек әйбіті бейгірі ултырғын үшін. Әгәр шул бустерлар алар қайыш менен беркетилмей битинде сидинега. Шул вакытта авария болуп капут токтаганда бала қайыш астынан чыгып кетүүі мүмкін. Шул бустерден астынан чыгып кетүүі мүмкін. Керек болган вакытта инде көбүрәген балаларды анышы креслоға ултыртып йөртүү хауфедерәк. Һәм креслолардың да бит төрлеһе була. Төрлеһе бар. Төрлеһе була. Буны сифат ягынан аңлашыла, кайһы бирләре сифатыдары һәм ошонда иң ябайдары нисегрәк хакла икән. Мана монда төрлесе, ул теге креслолардың мин беркетүүн әйтергә. Изофикс менән бармы? Изофикс менән беркетүүн әйтә алам. Аларның теге беркетүүләре нер булырга, креслоның качествосы ул магазиннарда аңлатып бирәләр. Күпләр битендә кайһы бер креслолар бар, осыз гына яки теге кулдан гына эшләнгән кебек эшләнгән креслолар әйбәт. Алар теге авария вакытында үзләре разваливается дип әйтергә кирәк рус әйткәндә. Булай инде креслоны карап, һөйләшеп, специалистлар аңлатып бирәсәк магазинда. Шуны теге яхшырак, әйбәтрәк креслоларга кирәк. Аңлашылды, һәм дә инде әңгәмә адагында шул юл кагыйдәләренең яңалыктарына ла игътибар итәйек. Яңарак кына һөйләшкәйнек, тагы яңалары бармы әле? Яңалары быел килгән яңалыкларда әйткән, миндә тагыла мына бер нидә әйтеп китәм килә, әйтә миңа шалтыратып та һораганнары бар. Мына күп кеше хәзер битендә авылга йөри, кайда йөри. Мына авылдың исем язылган юл билделәре тора, әйтә күп урында. Мына аны шуның кайһы Юл йөрү кагыйдәһендә нисек тәэсир итә, шуны күбеһе белмәй дип әйтергә. Ак төстә язылган булса мына авылдың исеме. Ул инде кала эсендә йөргән күк һин 40 мең йөргә тиеш. 60 мең йөргә тиеш. Әгәр инде ул Зәңгәр төстә булса, бұл инде олы юлдан йөргән күк. Монда инде тезлек вне населенных пунктах йөргән күк булырга тиеш дип әйтергә кирәк. Юл йөрү кагыйдәһе. Әгәр инде ак төстә булса, анда в населенных пунктах йөргән күк булырга тиеш. Мана шуны миңа шалтыратып һораганнар бар, күбе шуны белмәй. Теге Ол авылдарда юл булһа, тирлек мен шулай йөрү булыр иде. Рәхмәт, Хәлим Гайса улы, янда әңгәмәсен файдалы булды. Һәм дә инде хөрмәтле тамашачылар, яй мизгеле хәвеф һәм күңелле үтен